Şirаттағы құтлау хатларыбыз, hürmetli хезмәттәшебез Рефир Айрат улы Хасановка багышлана. Беренче құтлау хаты сезнең өчен җан атып торган гаиләгездән, тормыш иптәшегездән, балаларыгыздан, аныкларыгыздан булыр. Менә нәрсәләр язалар алар. Югары Манчар авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Югары Яркей авылында игелекле гомер кичерүче. Безнең өчен бик кадерле булган тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез Рефир Айрат улы Хасановны ихлас йөрәктән 60 яшьлек матур гомер бәйрәме белән тәбриклибез. Бар булмышы белән эшкә бирелгән, кешелекле, уңган, бар яхшы сыйфатларны үзенә җыйган кадерле безгә киләчәктә барлыкта, муллыкта таза булып, балаларының, оныкларының шатлык куанычларын күреп, гел шулай яраткан әти, карт әти, ышанычлы тормыш иптәше булып калуын телибез. Безнең кадерле кешебез 1960 елның 1 декабрында Айрат белән Рәмзидә Хасановларның гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Сеңлесе Рүзиләгә зур терәк, таяныч булып үсә. Мәктәптә белем алгач, Югары Яркәйдә һөнәри училищеда шофер һөнәрен сайлый. Һәм Ульянов исемендәге колхозда шофер булып эшли башлый. Шул вакытта Дүртөйле районы Түбән Карга авылы кызы Фридә Яннәт кызы белән таныша. 2 яшь йөрәк 1983 елда чәчләрен чәчкә бәйләп, гөрләтеп туй ясыйлар. Гаиләләрен түгәрәкләп кызлары Раушания һәм Алия туа. Яшь гаилә 1985 елны Югары Яркәйгә күчеп килә. Биредә район үзәк дәваханәсендә ашыгыч ярдәм машинасында шофер булып эшли башлый. Безнең кадерлебез кайда гына, нинди оешмаларда гына эшләсә дә, эшен яратып, җиренә җиткереп башкара. Һәр вакыт коллективта ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр ул. Бүгенге көндә юбилярыбыз Илеш мәгълүмати үзәгендә шофер булып эшләп йөри. Гаиләсе өчен хәстәрлекле тормыш иптәше, үрнәкле әти, ягымлы, назлы карт әти ул. Безне 2 кызларын яхшы итеп тәрбияләп үстереп, укытып, тормыш юлына чыгардылар. Бүген аныклары Ариана, Амир өчен җан атып яшиләр. Мең рәхмәт кадерләр безгә. Безне җил яңгыр тидерми кадерләп үстергәнегез. Бүген дә ярдәмнәрегездән, акыллы киңәшләрегездән ташламаганыгыз өчен. Уллы йөрәкле, изге күңелле, ачык йөзле әтиебезне, карт әтиебезне юбилей уңайыннан котлап, ныклы саулык, тән тазалыгы, әниебез белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, без балаларыгызның һәм оныкларыгызның ихтирамын, игелеген күреп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә язсын. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында, аппак карлар кебек бәхет яусын, туган көннең һәрбер таңында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа, сәламәтлек, бары шатлыклар. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Фридә, кызларың, кияүләрең һәм оныкларың. Хөрмәтле юбилярыбыз Рефир Айрат улы, язмыш сезгә бүген 60 яшьлек шатлыклы, якты гомер бәйрәмен бүләк итте. Сез аны иң якын, кадерле кешеләрегез белән каршы аласыз.
Шушы бәхетегез сезне киләчәктә дә озата барсын. Бер нинди авырлыклар да, сынаулар да сезгә киләчәктә бүгенгедәй бәхетле булырга киртә булмасын. Сау сәламәт, имин тормыш, күтәренке бәйрәм кәефләре теләп, сезгә иң матур җыр бүләкләренең берсен тапшырабыз. Әллә нигә күңелкәем тулды, туган көнем килеп җиткәне бит. Бала чакта бик күңелле бәйрәм, еллар үткәч моңсу икән бит. Бераз моңсу гомер үткәнегә, бераз моңсу яшьлек иткәнегә, туган көннәр бер атлы килер. Ömür digen bizek şikkeniga, biraz moңсу ömür ütkeniga, biraz moңсу yaşlık gitkeniga, tugan günler bir atlı kile, ömür digen bizek şikkeniga. Kutlav үләкләрдә ява, туган көндә бәйрәм түрендә. Үткән елым гына моңсуланып, басып калды күңелем күгендә. Бераз моңсу гомер үткәнегә, бераз моңсу яшьлек иткәнегә, туган көннәр бер атлы килер. Ömür digen bizek şikkeniga, biraz moңсу ömür ütkeniga, biraz moңсу yaşlık itkeniga, tugan günler bir atlı kiler, ömür digen bizek şikkeniga. Bilen karşılayım min ömür beyremin. Yıllar ussa ussun üzülmesin, taplanmasın ömür seylenim. Biraz moңсу ömür ütkeniga, biraz moңсу yaşlık itkeniga, tugan günler bir atlı kiler. Ömür digen bizek şikkeniga, biraz moңсу ömür ütkeniga, biraz moңсу yaşlık itkeniga, tugan günler bir atlı kiler. Ömür digen bizek şikkeniga, tugan günler bir atlı kiler. Ömür digen bizek şikkeniga, ömür digen bizek şikkeniga. Bugün bizning kollektivimizda zo'r bayram. Yuqori Yerki avlida motor g'umr kechiruvchi. Rayon Moya gazeti redaksiyasida ham Ilish teleradio kompaniyasida водитель xizmatini boshqaruvchi hurmatli xizmatdoshimiz Refir Oyratuli Hasanov g'umrining yoqti o'rin 60 yoshlik yubileyin belgili. Hürmetli Refir Oyratuli, birinchi shiratda yer yuzida g'umr kechirgan adam balasına eng keraklardan bo'lgan, аңа yoqti dunyoning bor rohatliklarini ko'rib, to'yib yasharga bo'lishlik etgan,
ныклы сәламәтлек телибез сезгә. Сез коллективта һәр кемгә карата игътибарлы, ихтирамлы, ярдәмчел, кешелекле булуыгыз белән аерылып торасыз. Һәм безнең арада сез бик хөрмәтле, ихтирамлы, тәҗрибәле хезмәткәрсез. Тапшырылган эшне үтә дә җаваплы, җиренә җиткереп төгәл, гомумән алып әйткәндә, чын күңелдән яратып, намус белән башкарасыз. Техникагыз һәр вакыт төзек, чиста, ничә еллар инде безне бәла-казасыз, барасыз җирләребезгә алып барып, исән-сау алып кайтасыз. Сезнең белән йөреп кайтулар үзе күңелле, үзе рәхәт. Алдагы көннәрдә дә шулай булып калсын. Йөзегездән елмаю китмәсен, йөргән юлларыгыз имин булсын, бәла-каза очрамасын. Рефир Айрат улы гаиләсендә дә бик бәхетле кеше. Үзе кебек бар якапта уңган, булган тормыш иптәше, Филидә апа белән тигез гомер итеп, ике кызга гомер биреп, икесендә яхшы итеп тәрбияләп үстереп, бүген балаларына шатланып, сокланырлык матур гомер кичерәләр. Киләчәктә дә сәламәтлеккә туеп, яшәүнең ямен, хезмәтнең тәмен белеп, гаилә шатлыгына сөенеп, тормыш иптәшегез Филидә апа белән сандугачлардай сайрашып кына, кадерләп үстергән кызларыгыз Раушания белән Алияның игелекләрен күреп, ыныкларыгызның шатлыкларын уртаклашып, корган дөньяларыгызның бәрәкәтен күреп, рәхәт яшәргә язсын дибез. Табигатьтән изге күңел белән тугансыз сез бары яхшыга. Фәрештәләр канатларын җәеп, һәр чактырсын сезнең каршыда. Сөенеч шатлыкка күмелеп, һәр вакыт елмаеп һәм көлеп, кадергә, хөрмәткә төренеп, яшәгез гомерлек гөл булып. Зур хөрмәт белән район Моя гәзите редакциясе һәм Илеш телерадиокомпаниясе коллективы. Yırak kaldı bala şakılar, uzda yegil şaklarda, ömürlerim uzun bara, yarsı şatlar atılarda. Yarsın meleğim müratım, yarsın meleğim müratım, Kur'an'ı bir yetkene. Şapkan şapkan şapsan idi, şapkan şapkan şapsan idi, şapasın belirtkene. Yarsın meleğim müratım, yarsın meleğim müratım, Kur'an'ı bir yetkene. Şapkan şapkan şapsan idi, şapkan şapkan şapsan idi, şapasın belirtkene. Bulasın gönür atı, yarsı şapmasan, özün tapkan doğru yoldan, salmakına atılasan. Yarsın meleğim müratım, yarsın meleğim müratım, Kur'an'ı bir yetkene. Şapkan şapkan şapsan idi, şapkan şapkan şapsan idi, şapasın belirtkene. Bizden gümür atlarımız
Yarsıp şapıp aramasın Düzgününden tutkan şapta Kullarınız tanımasın Yarsın alev müratım Yarsın alev müratım Tur alev yetkene Şapkan şapkan şapsan iyiydi Şapkan şapkan şapsan iyiydi Şapasın delip gene Yarsın alev müratım Yarsın alev müratım Tur alev yetkene Şapkan şapkan şapsan iyiydi Şapkan şapkan şapsan iyiydi Şapasın delip gene Şapasın delip gene